Көз айларында гадәттә сүрем газы белән агулану очраклары арта. Нинди саклык чараларын күрергә? Газ җиһазлары куркынычсызлыгын ничек тә мин итәргә? Шушы һәм башка сорауларга җаваплар актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Көз айларында сүрем исе белән агуланучылар саны арта. Бигрәк тә газ плитәләре, колонкалар булган өйләрдә, газ мунчаларында сүрем газы белән агулану куркынычы зур. Сүрем газы белән агуланмас өчен нәрсәләрне истә тоту зарур. Газ җиһазларын кулланыр алдыннан нишләргә? Бу һәм башка актуаль сорауларга студиябезнең бүгенге кунагы Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең Сабагаз идарәсе җитәкчесе Ирек Мөхетдинов җавап бирә. Ирек Исмаилович, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Айзилә, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә газ хезмәте эшчеләре техник хезмәт күрсәтү вакытында иң еш очрый торган нинди җитешсезлекләргә юлыга? Газ инде ул бик тә уңайлы да, җайлы да, чиста да, экологик яктан да чиста ягулык, ләкин аның белән куллануның бөтен шартларына, таләпләренә туры китереп кулланган вакытта гына аның белән куркынычсыз кулланырга мөмкин дип әйтик инде. Инде без елга бер тапкыр газ хезмәткәрләре елга бер тапкыр үзебезнең законнар, положениелар нигезендә һәрбер квартирада, һәрбер йортта, һәрбер хуҗалыкта техник карау уздырабыз. Елга бер мәртәбә шушы елга бер тапкыр кергән вакытта, техник карау вакытында иң еш очрый торган таләпләрне бозу дип әйтик инде, менә бу вентиляция каналларын каплап кую. Инде көз айларына керәбез хәзер, кеше өйләрен җылытырга ниятли. Шушы ният белән дымоход вентиляция каналларын я кагаз белән, я чүпрәк белән каплап куя, янәсе җылы чыгармау өчен инде. Яисә яңадан шушы ук очрый торган, еш очрый торган җитешсезлекләрдән дип әйтик. Квартираларга, өйләргә ремонтлар ясап торабыз, үзебезнең тормыш шартларын яхшыртабыз. Газ җиһазлары торган бүлмәләрнең ишекләрен алып ату, бүлмәләрне зурайту исәбеннән аны газ җиһазы торган бүлмәнең ишеге булырга тиеш, ул бүтән бүлмәләрдән аерылып изолировать ителергә булырга тиеш. Шушы ишекләрне алу, шушы ишекләрне алмаштыру, бүлмәдә приток воздухы ясамау, газ приборы дөрес янсын өчен, газ плитәме ул, котелмы, любое. Ул дөрес янсын өчен аңа күпмедер микъдарда һава булуы зарур, шарт дип әйтик инде. 10 кубометр, 1 кубометр газ яна икән, 10 кубометр һава булырга тиеш. Менә шушы приток воздухына булдырмау, тәрәзә форточкаларны ничектер томалап кую, алмаштырган вакытта аларны инде куймау бөтенәй. Димәк, халык һаман менә әйтә торасың, киресен эшли тора дигән нәтиҗәгә киләбез инде без әйеме? Кайбер хуҗалыкларда шундай бер очрый, но бөтен кешендә алай дип әйтәсем дә килми. Бу гел очрый торганда әйбер түгел, но без булганнары белән инде тиешенчә әйтеп, аларга аңлату, үгет нәсихат белән эшләргә тырышабыз. Сүрем газы бит ул, аның исе дә, төсе дә юк, һәм аның чынлап та теге агулангансыңмы син белән юкмы икәнен инде шушы хәвеф-хәтәр килгәч генә белеп була. Шуңа күрә дә Ирек Исмаилович тагын бер кат аңлатып әйтсәгез иде. Менә газ плитәләре булган өйләрдә безнең инде хуҗабикәләребез яки хуҗаларыбыз нәрсәне истә тотарга тиеш? Иң беренче әйтеп киттегез, менә газ, сүрем газының аның исе дә юк, төсе дә юк дип, дөрестән дә шулай. Әгәр дә газ приборы дөрес янмый икән, аңа янырга дөрес тиешле нормада һава керми икән, анда сүрем газы күбрәк күләмдә чыга, сүрем газы чыга дип әйтик инде. Дымоход вентиляция каналлары эшләмәгән вакытта бу сүрем газы бөтенләй бүлмәгә чыгарга мәҗбүр була. Кеше инде моның белән агуланганын белми дә, удуши барлыкка килә, отравление угарным газым, газ белән удуши була. Инде кеше үзенең агуланганын белми дә кала, ул йокыга киткән шикелле генә була, шул агулану менә теге иң куркыныч әйберләргә, үлемгә китерергә мөмкин инде. Шуңа күрә газ приборларын кабызыр алдыннан әйбәтләп бүлмәләрне җилләтергә кирәк. Газ приборын кушыр алдыннан бүлмәдә әйбәтләп һаваның керүен обеспечтерергә кирәк, приток воздухы булырга тиеш. Форточкагызны генә ачып куярга кирәк. Ишек астларында безнең прорез булырга тиеш, һава алыр өчен газ приборлары. Дымоход вентиляцияларның иң беренче газ приборны кушканчы су көчен тикшерергә кирәк моңа, инде бер кагаз бите китерепме или яңган шырпа китерепме, аның су көчен тикшерергә була. Димәк, инде
тирә-юньдәгеләребезгә дә бик тә игътибарлы булырга кирәк дигәнне аңлата бу. Нәкъ шулай бер-беребезнең сәламәтлек турында, бер-беребезнең тормышы турында кайгыртсак әйбәт була инде. Аннан соң Ирек Исмәгыйлович, безнең бит инде менә шундый акыллы җайланмалар да барлыкка килде. Алар газның микъдарын исәпли торган сигнализатор загазованности дигән әйбер инде ул. Аны менә шулай йортларга урнаштырып инде шушы сөрем газын чыкмавында билгеләп була. Менә бу әйберләрне куйдыралармы һәм менә аны куйдырыр өчен кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Куйдыралар, моны инде хуҗалыклар, шәхси хуҗалыклар, моны квартирный домнарда ул проект нигезендә сразу билгеләнеп бара, моны квартирный домнарда закон нигезендә СНИП билгеләнгән буенча куелып бара, аларда законны булырга тиеш. Менә частный домнарда, индивидуаль домнарда дип әйтгәндә йортларда, шәхси хуҗалыкларда моны куйсалар тоже бик файдалы, бик әйбәт әйбер. Чөнки газопроводка, газ үткәргечкә куела өйгә керүгә клапаны, шул клапанга таштырыла бер сигнализатор безнең эшләй, берсе соага дип әйтик, монысы угарный газга инде, берсе СА4 метанга эшли. Әгәр дә сезнең өегездә шушы сөрем газы чыгамы или кайдандыр краннардан, горелкалардан утечка булып газ чыгамы, метан чыгамы, ул сигнал биреп, сез өйдә булмасагыз да, өйдә булсагыз да кранны менә шы клапанны ябып куярга сигнал бирә, клапан ябыла. Инде шушының белән кешенең тормышы саклана дип әйтик. Безнең тамашачыларыбыз әле куйдырмаганнардыр. Әлеге акыллы җайланманы. Менә аны куйдырыр өчен кая мөрәҗәгать итәргә була? Куйдырыр өчен инде һичшиксез безнең Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең һәрбер районда эксплуатационный производственное управление бар, районнарда инде район газовый эксплуатационный службалар бар, райгазлар бар. Монда мөрәҗәгать итеп, без киңәшләребезне бирәбез, подрядчиклар аша куйдырырга була. Моның өчен инде зур эш кирәк түгел, проектларны үзгәртеп яту кирәк түгел. Моңа без эскиз ясалып, эскиз сызылып кына шушлай эшләргә тиешле эш. Файдалы киңәшләрегез өчен зур рәхмәт сезгә, Ирек Исмәгыйлович. Без яңалыклар тапшыруын дәвам итәбез.